Соңгы иҗат иткән җырым турында сезләргә телим, сезгә соңга калган язлар җырым. Ул шундый кызык история булды. Сүзләр язды Дали, Амирхан Корбанов. Без бер үк вакытта Дали белән шундый безнең тормышларыбызда төрле хәлләр булды һәм без бу вакытта бер-беребезне ярдәмләшеп яшәдек инде. Һәм бер көнне күрештек һәм шундый шигырь язарга булдык. Шундый җанга кергән сүзләр килеп чыкты. Вил Червинский безгә булышты. Композитор, талантлы егет. Ул шундый җанлы музыканы язды. Вот битараф калмагандыр кешеләр кем бу җырны тыңлады, чөнки җанлы музыка. Һәм Декабрь җыры ничек язылышында ул клип шулай кызык. Томан сыман бит синең клип шулай күп кешенең игътибарын җәлеп иткән иде. Декабрьдә клип бу Далиның идеясы бөтен. Идея җыр язырга да аның һәм клип төшерде безгә Ильяс Гафаров. Хәзерге вакытта мин 3 төрле институтта белем алам. Инде ул Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университеты 4нче курста анда мин институт экономики управления права. 2нче курста һәм бу елда мин ГИТИСка укырга кирдем. ГИТИСка ничек кем алып барды яки үзең бардыңмы? Ни өчен анда барга булдың? Мин ГИТИС турында күптән янып йөрдем. Һәм бу елда минем хыялым тормышка ашты. Мине йолдызлык бәйгесендә күрделәр. Һәм инде ГИТИСка укырга чакырдылар. Тырышып экзаменнарын биреп укырга кирдем. Һәм кем булачак янда укып бетергәч? Актриса, театр и кино. Кино хыялланасың инде. Һәм үземне актриса буларак үстерергә теләк булды һәм менә алайса барыбер да була. Кинода да төшәчәкмен. Голоста җиңгән кызлар турында ни диярсең? Ни өчен син үзеңдә шунда катнашмадың? Кызлар молодцы. Алар безнең Татарстанны бик яхшы күрсәттеләр һәм мин бик горурлан алар өчен. Үзем катнашмадым. Мин бу проект турында ишеттем, ләкин шундый внимание не придала дип әйтергә мөмкин. Зря. Яхшы проект, зур проект булды. Син Башкортстанда популяр яшь башкаручы белән җыр яздың. Һәм ул чыннан да популяр җырга әйләнде. Радик Юлякшин турында. Радик Юлякшин. Юлякшин. Башкорт белән татар яшьләре дус була аламы? Әлбәттә, була ала. Чөнки Башкортстанда да безнең татар музыкасын яратып тыңлыйлар. Һәм менә Уфага кайтканда мине яхшы җылы итеп каршы алалар һәм беләләр безнең җырларыбызны тыңлыйлар. Мин татар егете, бәлки мин татарча бик яхшы инде сөйләшмим, к сожалению. Русча инде әйтәм, бер-ике сүз. Гульнас Баталова турында, С Гульнас мы познакомились примерно где-то год назад в таком творческом коллективе, ну то есть по музыкальной части музыка как-то вот нас так познакомила с ней. И сначала я даже как-то не сразу узнал то, что она татарская певица еще, потом впоследствии, когда узнал, было очень приятно. Ну и как-то вот мы начали постепенно работать вместе. У нас такой был коллектив творческий, где мы исполняли разные песни. Вот. Потом начал слушать ее песни татарские, очень нравилось. И прекрасный голос у этой девушки.